Кішкіне өлішлерден түсілген тарих. Мамадыш районында туған төбәкні үйрену музейінде біз тарихта ізлі-бізі бесімленген альбом дүние көрді. 2 томлы тарих шығанағы районның ауыл жерліклерінде ешеушілер қолды білен болдырылған. Тарих битлері алдағы язмада. Мамадыш районы республикада ең зор районнардан санала. 129 ауылда 30 меңгә якын кеше яши. Аларның һәр кайсы үзенең кеше ватанын данлый. Юкка чыккан авыллар да бар, әмма аларның тарихы авыл халкы хәтерендә яши. Авылларыбызның тарихын тагын бер мәртәбә барлап алыр өчен, халыкның моңа игътибарын арттырыр өчен, тагын да зур теләк тирәнрәк өйрәнергә, авыл тарихын тирәнрәк өйрәнергә теләк тудырыр өчен без менә шушы эстафета, без тарихта без дигән эстафета альбом эстафетаны оештырырга булдык. Мамадыш районы тарихы белән хәзер һәр кем таныша ала. Альбом шәһәрнең туган төбәкне өйрәнү музеена мәңгелек саклауга тапшырылды. Музейбызда 20дән артык тарихи альбом саклана. Менә инде шул альбомнарны тулыландырып, инде шушы истәлекле Татарстанның 100 еллыгы кысаларында музейбызга бүләк ителгән без тарихта излебез дигән альбом инде музейбызга бик зур бүләк булды. Якын киләчәктә альбомны электрон форматка да күчерергә җыеналар. Шулпан Амери, Гөлинә Гыйльмуллина, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы.